Индийский штамм тоже распространяется быстрее, и он более контагиозный. Соңгы вакытта Татарстанда коронавирусның 2 штаммын еш ачыклыйлар. Индия һәм Британия штаммы. Индиянеке тизрәк таралучан 83 очрак теркәлгән. Британия штаммы 32. Америка штаммы әлегә юк. Они появляются. Штамнар үзгәрә, без барлык төрләре буенча эшлибез. Ауруны йоктырырга мөмкин булган кешеләр белән еш аралашучыларны вакцина ясатырга чакырабыз. Бүген коронавирусның яңа төрләре барлыкка килү безнең вакцина ясатмабыз нәтиҗәсе. Татарстанга бүген вакцинаның яңа дозасы кайткан. 27 мең дана Спутник V, 8 мең ярым доза Спутник Light. Чит ил кешеләре прививканы түләп ясата ала. Тик статистика буенча вакцина ясатучылар кими. Беренчесен ясатып, икенчесен ясатмаучылар арткан. Шундый 20 меңнән артык очрак билгеле. Бүген 18 яшьтән өлкән булган татарстанлыларның 30%-на прививка кодалган. Беренчесен ясатканнан соң ярты ел узып, икенчесен ясатучылар 2013 кеше исәпләнә. Республикадагы 52 ковид госпиталендә хәл тутырыклы 5400 ятакның 1080-е буш. Дарулар да җитә. Владикавказдагы кебек очрак килеп чыкмасын өчен кислород системаларын кат-кат тикшергәннәр. Проведены дополнительные меры. Татарстан хастаханәләрендә кислород баллоннары җитәрлек дәрәҗәдә. Кислород станциялары ватыла калса запас бар. Дәваланучыларны кислород белән тәэмин итүдә тоткарлыклар юк. 1 сентябрьдә мәктәпләрдә беренче кыңгырау чыңлаячак. Белем бәйрәменә әти-әниләргә керергә рөхсәт. Бары тик санитар таләпләрне үтәү мәҗбүри. Укытучылар да тулысынча прививка ясаткан булырга тиеш дигән таләп юк, диде Любовь Авдонина. Роспотребнадзор һәм сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре коронавирустан прививка ясауны озакка сузмаска киңәш итә. Чөнки тиздән көз, грипптан да прививка кирәк булачак. Ике вакцина арасы 1 айдан да ким булмаска тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.